Хәзерге вакытта безнең белән психологлар эшли. Эльмира Фатыйхова кызына эт ташланган көнне хәзер куркыныч төш дип искә ала. Бер ай элек Кукмарада балалар мәйданчыгында уйнап утырган кичкенә Азалияны эт талада, ул аның битен йырта, нәтиҗәдә күзләре шешә, тирән яралар кала. Аның белән хәзер психологлар шөгыльләнә, ярты елдан соң пластик операция булачак. Дөресен генә әйткәндә, курку бик каты. Урамга чыгырга да, үзе генә калырга да бер бүлмәдә бик курка. Бу проблема бик глобаль. Этләрне чипировать итү, стерильләштерү генә түгел, алар өчен ниндидер шартлар булырга тиеш дип уйлыйм. Хәзер балаларны мәйданчыкларда үзләрен генә калдыру да куркыныч ди аларның ата-аналары. Узган ел Башкалада сукбай этләрнең саны 6000-нән дә артып киткән булса, быел 4900 хуҗасыз 4 аяклыны исәпләп чыгарганнар. Ләкин этләрнең кешеләргә ташлану очраклары әле һаман да кимеми. Шулай ел башыннан Республика клиник хастаханәсенә 117 мөрәҗәгать кабул иткәннәр. Шулай ук балалар клиник хастаханәсенә дә 460 очрак теркәлгән. Номер вообще мы нашли вот в кустах под деревом. Кешеләргә генә түгел, машиналарга да ташланалар. Бу узган атнада Яшел Үзәндә булган хәл. Бер көтү этләр балалар сырхауханәсе мөдире автомобиленә зыян китерә. Сфотографировав все эти повреждения. Этләр киткәч, машинамдагы эзләрне төшереп алдым да янәдән хастаханәгә кердем. Алар янәдән килгәннәр. Машинамның бамперын бөтенләй кубарып алдылар. Якында бара торган түгел, полиция хезмәткәрләре килгәнче берничә тапкыр шулай булды. Бу бүген генә барлыкка килгән проблема түгел ди җитәкчеләр. Башкалада Казанда ташландык хайваннар юк дигән программа эшли. Аның нигезендә этләрне приютларга урнаштыралар, кешеләр кулына тапшыралар. Шулай бу елны Казанда 300-гә якын 4 аяклыны хуҗалый иткәннәр. Башкарма комитет сукбай этләрне контрольдә тоту өчен зооүзәк оешмасы белән төзелгән контракт нигезендә эшли. Әмма алар хуҗасыз этләрне тота, стерильләштерә, вакцина ясыйлар һәм элекке урынына кире кайтара. Бик усалларын исәпкә алмаганда, алар приютта кала. Нам помогают законодатели. Без кайбер кануннарга төзәтмәләр кертәбез, яңа программаларны тормышка ашырабыз. Хайваннарны теркәү бик тә мөһим. Моны дүрт аяклыларның хуҗалары аңларга тиеш. Кешеләргә сукбай этләр генә ташланмый, хуҗалары яннарында булып та этләр кешеләрне талаган очраклар шактый. 2019 елдан гамәлгә кергән федераль закон буенча сукбай этләрне ату тыела, шуңа күрә берәүләр этләрне бүре кебек күрә һәм аларны приютлардан җибәрмәскә кирәк дип саный. Икенчеләре исә алар белән уртак тел табу яклы. Килеп чыкты да, килде, жарабын чүл калды. Ярый машина килеп чыкты да, аның артыннан чапты, мин тизрәк киттем. Бик куркыныч, балалар мәктәпкә йөргәндә дә шундый куркыныч. Приютлар кирәк, стерилизовать кирәк. Хуҗасыз этләрне тоту, стерильләштерү буенча эшләр әле башлангыч этапта гына ди шәһәр җитәкчелеге. Программа 5 елга исәпләнгән. Инзилә Хөсәенова, Алмаз Зәйдинов, Яңа Гасыр каналы.